Әбу Госман әл-Мәдәни сөйли. Бер вакыт Мәдинә шәһәрендә мин бер кешене күрдем. Аның янына башка кешеләр җыелган иде. Мин кешеләрдән бу кем дип сорадым. Миңа Әбу Хурайра, Аллаһ аннан разый булсын дип җавап кайтардылар. Ул кеше башкаларга Аллаһ илчесенең саллаллаһу галейхи ва саллям хадисен сөйли иде. Сөйләп бетергәч тә мин аңа булай дидем. Мин синең Аллаһ илчесеннән саллаллаһу галейхи ва саллям ишеткән хадисны сөйләвеңне теләр идем. Әбу Хурайра сөйли башлады. Мин сиңа Аллаһның илчесе саллаллаһу галейхи ва саллям миңа әйткәннән ятлап калган сүзләрне тапшырам. Һәм шул мизгелдә ул аңын югалтты. Күпмедер вакыттан соң аңына килгәч, яңадан дәвам итте. Мин сиңа Аллаһның илчесе саллаллаһу галейхи ва саллям миңа әйткәннән ятлап калган сүзләрне тапшырам. Без Бәйтуллахта Пәйгамбәр саллаллаһу галейхи ва саллям белән бергә идек. Без икәү генә идек. Бу сүзләрне әйткәч, ул яңадан аңын җуйды. Шул мизгелдә тотып калмасам, ул егылып йөзен җәрәхәтли ала иде. Уянгач, ул тагын сөйләде. Аллаһның илчесе саллаллаһу галейхи ва саллям миңа булай диде. Кыямәт көнендә гадел хөкем чыгарыр өчен Аллаһ үзенең кулларын янына җыяр. Алар тезләнеп үз чиратларын көтеп торырлар. Иң беренче чиратта Коръән укырга өйрәнгәннәргә, Аллаһ юлында үлгәннәргә һәм бай булган кешеләргә карарлар. Коръән укырга өйрәнгән кешеләргә карап, Аллаһ булай дип сорар. Мин сине Мөхәммәд пәйгамбәргә саллаллаһу галейхи ва саллям Коръән иңдереп, аны укырга өйрәттемме? Кыл аңа: "Әйе, я Раббым", дияр. Аллаһ тагын сорар: "Алайса, син анда өйрәнгәннәрдән нәрсәләр эшләдең?" Мин көне-төне сиңа табындым, Коръән укыдым. Ләкин Аллаһ аңа каршы килер. Син алдыйсың, дияр ул. Фәрештәләр дә ул алды дип кабатлар. Аллаһ болай дип дәвам итәр: "Син Коръәнне синең турында карагыз, ул Коръәнне ничек матур укый дип әйтсеннәр өчен укыдың. Һәм сиңа шулай дип әйттеләр. Димәк, теләгең кабул булды." Шуннан соң Аллаһ янына бай кешене китерерләр. Аллаһ аннан болай дип сорар: "Мин сиңа син бер нигә дә мохтаҗ булмаслык итеп мал, байлык бирдемме?" "Әйе, я Аллам, син миңа бик күп байлык бирдең." Аллаһ кабат сорар: "Алайса, син минем сорауга җавап бир әле. Үз байлыгыңны син нәрсәләргә һәм ничек итеп тоттың?" "Мин аны туганнарыма һәм мохтаҗларга бирдем." Аллаһ моңа да каршы килер. "Син алдыйсың", дияр. Фәрештәләр дә аның сүзләрен кабатлар. Ул алдый. Шуннан соң Аллаһ сүзен дәвам итәр: "Син байлыгыңны ул бигрәк юмарт дисеннәр өчен өләштең. Һәм ул сүзләрне сиңа әйттеләр дә." Нәкъ шулай итеп, Аллаһ каршына ислам дине өчен сугышта үлгән шаһидны алып килерләр. Аллаһ аннан: "Син ни өчен үлдең?" дип сорар. "Синең юлыңда, синең ризалыгың өчен үлдем", дип җавап бирер шаһид. Аллаһ аның сүзләре белән дә килешмәс. "Син алдыйсың", дип каршы килер. Фәрештәләр дә тагын ул алдый дип кабатлар. Аллаһ сүзен дәвам итәр: "Син үзеңә карап берәүләр бу кеше нинди кыю, карагыз дип әйтсеннәр өчен сугыштың. Алай дип әйттеләр. Димәк, теләгеңә ирештең." Боларны сөйләгәч, Аллаһның илчесе үзенең тезләренә сугып болай диде: "Эй, Әбу Хурайра, бу өч кеше җәһәннәм утын кабызып җибәрү өчен беренче кешеләр булыр." Муслим ибн Хузейма. Рия — кешенең башкаларны үзенә карату, башкаларга үзен күрсәтү теләге. Рия — Аллаһның ризалыгына каршы килә торган, кешедә яшәүче бик куркыныч хис. Мине күреп, минем турында сөйләсеннәр иде дигән теләк кешенең төп максатына әйләнә. Кешенең тырышлыклары әрәм китмәсен өчен, төп максат итеп кешеләрнең фикере һәм билгесен түгел, Аллаһның ризалыгын алырга кирәк. Аллаһның илчесе саллаллаһу галейхи ва саллям
Кыямәт көнендә бу хискә бирелгән кешеләргә бу сүзләр әйтеләчәк дигән. Синең гамәлләрең юкка чыкты. Алар өчен булган бүләк тә югалды. Кем өчен тырыштың? Бүләкне шуннан сора. Ибн Әби Дунья. Сез көннәрегезне Коръән укып, гыйбадәт кылып үткәрәсезме? Булган байлыгыгызны изге эшләр өчен тотасызмы? Бу гамәлләрне эшләгәндә Аллаһның ризалыгы һәм рәхмәте сезнең өчен бердән-бер максат түгел икән. Сезнең бар эшегез көлгә үрелеп җилдә таралыр.